Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез Татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә атна дәвамында Татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы сәхифәләрне барлап, кабатлап күрсәтәбез. Бездән аерылмагыз. Бүгінгі шәхесләр сәхифәсендә шын лидер, татар дөньясында үз йөзен булдырган кеше. Мунча ташы татар эстрада миниатюралары театрына нигез салучы, 25 ел аны җитәкләүче Шәмси Закир. Моннан тыш та башкарган эшләре байтаганың. Заманында Түбән Камада татар иҗтимагый үзәген оештыручыларның берсе була. Җидегән шишмә әдәби берләшмәсен башлап җибәрүчеләрдән ул. 10 ел Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында татар эстрадасы кафедрасы доценты була. Шунда эшләгәндә Кыек шәүлә эстрада театрын оештыра. Шулай итеп, шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык артисты Шәмси Закир. Biz моңа кадәр Түбән Камада ел сайын чыршы бәйрәмнәрен рус телендә генә уздырайдык. Быел без шәһәр партия комитетына җыйналдык та, әйдәгез җегетләр, саф татар телендә бер чыршы бәйрәм уздырып карыйк әле шәһәр күләмендә дидек. Кайсы гына өлкәдә хезмәт куйса да Шәмси Закиров татарлыгын алга сөрә, милләт дип яши. Ә һөнәрләрне ул еш алыштырган. Һәр җирдән кырт кисеп, күперләр яндырып китә. Холкы шундый. Тик бу тәвәккәллек артында никадәр эштән генә уйланып янып йөрүләр, борчылулар яшеренгән. 2012 елда бөтен эшен ташлап лаеклы ялга чыга. Без аны Казаннан ерак түгел, Биектау районы Чыршы авылыннан эзләп таптык. Саф татар бабасы татарлар тапшыруы. Шәмси абый җәйне Чыршы авылында, кышны Казанда үткәрә. Монда килүләренә дә инде 14 ел үтеп киткән. Элек биредә чүп үләннәренә баткан кыргый урын булган. Хәзер җәннәт бакчасы ясаганнар. 40 суты җирендә төрледән төрле яшелчә, җиләк-җимешләр үстерәләр, агачлар утыртканнар. Кичәге җаңгыр бигрәк файдага бирде инде. Бөтен нәрсә бар, нәрсә кирәк. Теплица шетуланда помидор, кыяр, бурышаларын чәчәк аталар. Монда бәрәңге. Шәмси Закир тумышы белән Мамадыш районы Шәтче авылыннан булса да, анда инде нигезе юк. Әти-әнисенең ылгайып тапкан баласы ул. Шуңа да иртә ятим кала. Казанны бик яратса да, сала баласын табигать җир эшләре тарта. Озак кына йорт эзләгәч, Рабит абый Батулла артыннан Чыршыга килә. Монда тоже 50 ел бергә Рабит абый минем остазым, укытучым. Бөтен мунча ташының нигезе Рабит абыйдан. Менә ул мине монда 14 еллык алып килеп, шушында төпләндерде. Шушы үзенең авылына дип әйтегәндә. Менә монда каршыда Ульянны без төпләндердек. Менә яшел йорт агач йорттаныкы ул башта шуны алды. Князева. Без йорттаныкы ана арт якта безнең икәдәр мунчасы бар әле. Чыршы кечкенә генә авыл булса да, биредә бик күп танылган шәхесләр яшәгән. Мисал өчен заманында язучы Рөстәм Кутуй, композитор Мәсгүдә Шәмсетдинова, җырчы Ринат Ибраһимов бу якларны үз иткән. Бу хәлгә дә Шәмси Закирның үз фикере бар. Менә шунда булып килеп җитә име, шәке булып яшен, дубыр шатыр килеп. Икегә ярылыга китә. Давыл да керми монда, әшәке җаңгырлар да керми монда. Каядыр Дүбиязда боз яуган дип кайтып сөйлиләр. Бездә боз юк, нормально. Менә инде изге урын бу. Менә бу ике каеның исемнәре бар. Тегесе Галия каены, монысы Шәмси каены. Әнә шулай Галия апа белән иң яшәгәннәренә дә инде 50 ел. 19 яшендә Хәй Вахитның «Беренче мәхәббәт» дигән спектаклендә бергә уйныйлар. Шәмси апа Тәлгать, Галия апа Рәхилә ролендә. Шул вакыттан бирле аерылгысыз. Бик карады мине, баласы урынына карады. Әни урынына да, хатын урынына да, сеңлекәш урынына да, сөйәркә урынына да, Галия булды инде ул ята. Үз артыңнан дугачы калдыру кирәк ди Шәмси абый. Бер малай, бер кыз тәрбияләп үстергәннәр. Алар турында горурланып сөйли. Икесе дә белемле, бик тырыш кешеләр булып җитешә. Оныклары да югары үрләргә ирешкән. Менә бу картина мин. Бу бәләкәй Шәмси була.
Аны ясады минем кызым Алсуның кызы, олы кызы Миләүшә. Шәмси Закиров оныклары белән кинәнеп яши. Балаларын үстергәндә исә гел юлда булган. Алар әтисен күбрәк мәдәният йорты сәхнәләрендә генә күргән. Мунча ташы эстрада театры белән Татарстанның, Россиянең бөтен шәһәрләрендә диярлек булалар. Ул Казандагы Рабит Батулланың Шаяннар һәм Тапкырлар мәҗлесе үрнәгендә барлыкка килә. Театрда тормыштагы тискәре күренеш гамәлләрне ачып салалар. Берсеннән-берсе үткенрәк темаларны Мунча ташында кыздыралар. Хәзер дә ул сәяси темаларга мәзәкләр ярата. Карга утыра агач башында куян узып бара. Хрет, икергәләп бара инде, деловой. Карга күрә. Шә утырасың? Юкны башка уздырып утырам әле инде кара. Син юкны башка уздырып утырганда нишләп мин җигреп җәргә диш? Мин дә юкны башка уздырып утырыйм әле диде, аягым бәкләп. Агач төбенә утыра. Күзенә утыра, бер вакыт аушы узып бара мылтык тоткан. Куян ти утыра. Шал куян атада, кулагын эләктерә, күтәрә дә китеп бара. Стен карга кычкыра. Кар, җүләр. Юкны башка уздырып утыру өчен стә утырырга кирәк, дип әйтте. Баласы кебек үстергән, якын иткән театрын хәзер карамый да икән. Ялгыш кына телевизордан күрсә дә сүндереп куя. Һәр җирдән вакытында китә белергә кирәк ди ул. Үз-үзенә бик таләпчән. Гомер буе шундый булдым, туганда ук картаеп тудым ди. Классик музыкаларга мөкибән, эш пышканда Коръән укый икән. Дуга миннән калмый, ул мәңгелек дуалар. Аны үз телемдә дә укыйм, гарәпчәдә укыйм. Алар шул Фатиха сүрәсе, Кул хуаллалар, берничә генә шул ниләр, азан, тәкбирләр. Бөтен тормышы җитәкче урыннарында үтсә дә кырыс булырга өйрәнмәгән. Кешегә каты бәрелә алмый. Гомерендә 2 тапкыр кызып киткән. Әле дә шуны онытмый. Гомумән аны талаша белми диләр. Гайрәте чиксә, эндәшми, сөйләшми генә. Таң атада кич була инде, менә шул минем тормыш. Бүген дә көн узды дип ятам мин җокларга. Ла илаха иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтергә кушкан үләр алдыннан. Мин җокларга жатканда әйтеп ятам шуны. Бәлки иртән тора алмам. Ла илаха иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип. Менә шуңа күрә бу тормыштан күптән туйган, тыныч, әкрен генә яши торган адәм баласы. Яшь вакытта нәрсә ниятләдем, барысына да ирештем. Иң мөһиме, мискин булмадым ди. Үткән тормышыннан бик канәгать. Шәмси абыйның инде 18 ел хастаханәдә дә булганы юк. Тагын күрешергә язсын. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Биектау районы. Бөек Ватан сугышы тәмамлануга 75 ел вакыт узды. Фашист илбасарларына каршы яуда катнашкан, җиңү өчен тылда хезмәт куйган кешеләр елдан-ел кими бара. Сугыш еллары өлкәннәргә генә түгел, ул чыр балаларының тормышында да онытылмас из калдырды. Алар кичерергә мәҗбүр булган авырлыкларны күз алдына китереп тә булмый. Теманы Гөлдар Хафизова дәвам итә. Бала гына чагыннан сугыш чорының авырлыкларын үз җилкәсендә сынаган. Фронтка киткән әти абыйларын алыштырып, тәүлегенә 10 сәгать эшләп Рәйсә Каманова да бөек җиңүгә үз өлешен керткән. 65-нче елына алды. Җиңүнең 75 еллыгына юбилей медале да бар. Рәйсә Каманова Татарстанның Аксубай районы Шәрбән авылында туып үскән. 1941 елның җәендә аңа 9 яшь була. Сугыш башланды. Инде хәзер тотындылар бөтенесе елларга 39 кеше бер елы китте. 4 малай чыгып китте безнең әтинең братлары. 4 чыгып киттеләр. Ondan birisi кайтмады. 9 yaşından ул берсеннән-берсе кеше 4 сеңелләрен карарга, өй эшләре белән шөгыльләнергә, көн буе колхозда хезмәт иткән әнисенә ярдәм итәргә өлгерә. Ә бер елдан соң аны да колхоз эшенә җәлеп итәләр. 11 яшьтә сыйрый кеше булдым. Диктем. Atlar gittim. Onlara atlar ölüp bitti. Onları ügüzler ülgerdi. Ügüzler gittim. Uburka ülgerdi. Min ügüz bilen zirna taşıdım. Tankı isimli ügüzne ziyip. Gittim. Hatta gittim. Ügüzle gittim. Kırza da işledim. Балалар да, хатын-кызлар да, сугыш бетәр, аталар, ир атлар яудан кайткач, тормыш җиңелрәк булыр дигән өмет белән эшләделәр.
Kosa keskere, kosa barmaksız, kosa ayaksız battı. Ondan koşusularda ezuldu bana. 53 yılın. Buna tramvay tuluyu, invalidler. Tramvay tulu. Kimden ayağı yok, kimden ikisi ayağı da yok, kimden kulu yok. Fawziya Jamaleddinova da ol yıllar keçirişlerin unuta almay. 80 yaşlı hanım da soğuş şuru balası. Әтисе frontqa кеткен 41 yılda ona 4 yaş bula. Aşarga da yok, annem erta ketadi, kechga qayta. Soğuş bitken yılı ol 1 sınıfqa оқырға bara. Чернила yok. Annem erta bilan чернильница işleyinde. Çügündürden. Şkolga barıp bitkençe ol çügündür. Kızıl tugul uşak bula. Gasırga kıyağas yok. Biz öyle bakıtlı balalar bolup çıktık bitende. 3 bala. Әкем қайтты. 4-ші кластан, 5-ші кластан, 6-ші кластан көп балалар школына ташлап ішке шығып кеттілер. Рәйсә Каманова 4 класслы белем белән кала. Эшче куллар җитмәү сәбәпле сугыштан соң да ул вакытта аңа 13 яшь була, колхозда эшләвен дәвам итә. Gözler bitti, atlarını üşüttüler, atlar bilen dışarı yaptık. Onları bir traktör verdiler. Onda işledim. Uğurka ergergeç onları kombaylar gitti. Kırılgın kombaylar kileydi. Uğurka. Ben prisufsuk bulup işledim. Ben 18 yaşında. 60 елларда Камановлар гаиләсе Чиләбе өлкәсенең Агап районына күчеп килә. Сугыш чоры авырлыкларын балачактан кичергән Рәйсә апа биредә дә җиң сызганып совхозда хезмәт итә. 90 яшькә якынлашса да, ул шәхси хуҗалык алып бара, бакчада яшелчә үстерә. Кыенлыкларны җиңәргә һәм азга сөенергә күнеккән сугыш чоры балаларның язмышлары төрле. Әмма барсында уртак фаҗига, балачакның гүзәллеген татума берләштерә. Шуңа да аларның теләкләре бер. Balalar var, isen sağ bulup, şatlık da yaşasınlar. Bütün mil yaşasın. Suğuşkana bullasın. Burganları baştan çıkmış. Чиләбе өлкәсенең Агап районыннан Гөлдәр Хафизова, татарлар. Олар бірінші еді. Оларның хезмәтен барлап, республикабыз тарихын ашабыз. Бүген Тайсырға 100 ел сәхифәсендә біз сезгә Татарстан телевидениесен булдыручылар хакында сөйләрбез. Актер, режиссер, Бөек Ватан сугышы ветераны Гали Хусаинов. Сүз Гали Хусаиновны якыннан белгән, аралашкан кеше Рөстәм Нәбиуллинга. Казан телевидение студиясының Бөек Ватан сугышында батырлыклар күрсәтеп кайткан ветераннар белән таныштыруны дәвам иттерәм. Актер, режиссер Гали Хусаинов. Ул хәзерге Яшел Үзән районы Күгәй авылында 1919 елда туган. Укытучы, хисапчы булып эшләгән. 1938 елда Татар академия театры каршындагы студияны тәмамлый. Хәрби пехота училищесында укыганнан соң Сталинград янындагы сугышларда катнаша. Каты яралана, госпитальдә дәвалана. Икенче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены медальләр белән бүләкләнә. Үзенең хыялын тормышка ашырга тырыша. 1949 елда Мәскәүдә Луначарский исемендәге театр сәнгате институтының татар студиясын төгәлли. 1949-1952 елларда Казан яшьләр театрының татар труппасында, аннан Камал театры актеры. 1952, 1969, 1972, 1975 елларда
Гали Хусейнов Татарстан радиосында, Казан телевидение студиясында нәтижелі хезмәт итә. Радиода мөхәррир, телевидениеда режиссер, аннан баш режиссер була. 1979 елда «Ай булмаса йолдыз бар» спектакль өчен режиссер Гали Хусейновка Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе тапшырыла. Гали Хусейнов 1966 елда ТССРның, 1982 елда РСФСРның атказанган сәнгать кешелеклесе дигән мактаулы исемнәргә лаек була. Гали Кәрим улы Хусейнов 2001 елның июлендә Казанда вафат була. 2005 елда Татарстан министрлар кабинеты карары нигезендә Яшел Үзән районы Күгәй авылы мәдәният йортына Гали Хусейнов исеме бирелде. Телевидение тарихында Гали Хусейновның эшчәнлеге айрым урын алып тора. Ул телевидение режиссеры мәктәбен булдырды. Аның шәкертләре нәтиҗәле хезмәт иттеләр. Менә шулай республикада телевидение оешканда, сәнгатьнең төрле өлкәләрендә бөтен нечкәлекләренә кадәр белгән күренекле шәхес. Телевидениенең киләчәккә кыйбласын билгеләгәндә эшләгән Гали Хусейнов кебек кешеләр кирәк булгандыр. Ул өйрәткән шәхесләр профессиональ дәрәҗәдә озак еллар телевидениедә хезмәт итте. Ул көрәш белән 8 яшьтән шөгыльләнә. Күз алдыгызга китергез, 10-нчы сыйныфны тәмамлаганда үз авылларының Собан туй батыры булып таныла. Тагын 2 елдан Алабуга районы батыры Фәйзелхан Әхмәтҗанов гаҗәеп көч иясе. Көрәшчеләр сәхифәсен карыйк. Фәйзелхан Әхмәтҗанов көрәштә профессор ул. Магас Сахабетдинов Россиянең һәм Татарстанның атказанган тренеры. Бу сүзләр белән килешми мөмкин түгел. 25 ел дәвамында барлык авырлык үлчәүләрендә көрәшеп, шул чорның иң көчле пәһлеваннары белән бил алышып карасаң, әлбәттә, әле тагын Әлмәт физкультура техникумын тамамласаң, тренерларың Әхмәт Мөхәммәтҗанов, Гакыйф Бурханов кебек осталар булсамы? Шуңа өстәп нәселдә көрәшчеләр. Фазыл абыйның әтисе дә, әтисенең абый-энеләре дә көрәшкән. Шулай булгач, нәтиҗәсен көттә тор. Профессор булмый. Фәйзелхан Гарифҗан улы Әхмәтҗанов 1953 елның 1 июлендә Алабуга районында туа. Грек-Рим көрәше буенча СССРның спорт остасы. Милли көрәш буенча республиканың 3 тапкыр баш батыры, 2 тапкыр Россия чемпионы, 4 мәртәбә Муса Җәлил турниры җиңүчесе. Алабуга, Әлмәт, Чаллы һәм Түбән Кама шәһәрләре сабантуйларының баш батыры. Татарстанның атказанган спорт остасы. Бер көтүлек тәкә, унга якын машина гына аттым ди ул. Башта укыган вакытта Әлмәттә көрәшсә, аннан Түбән Камага килә. Классик көрәш буенча тренер булып эшли башлый. Фәйзелхан абый гомумән универсальлек яклы. Көрәшче көрәшнең һәр төрен белергә тиеш. Аның зыяны юк, ул бары тик файдага гына ди. Үзе ул самбо, ирекле, грек-рим кебек көрәшләрдә көч сынап караган. Тик менә һәр көрәш аерым яшәргә тиеш дигән фикер яклы. Bu Tatar kreşine şu an kreş, в основном Kafkas kreşe, Азия kreşe, mene bu kreşlerini bitinsin.
Bütünüsün birge kuşarga meterseler, bunun şol çempionat, dünya çempionatlары үткәрергә, универсиадалар үткәрергә инде, олы ихтирам нигә керергә, общий правила создавай дип, анда керү бик яхшы, бик күркәм дип күрәм мин аны. Ну, бу үзебезнең сабан көрәшләрен, үзебезнең элекке көрәшне, теге көрәшкә кертеп бетерергә ярамый дип уйлыйм мин. Безнең ата-бабаларыбыз көрәшкән, бездән соң балаларыбыз, онакларыбыз безнең исторический нинди көрәш икәнен дә белмәскә мотлар. Фазыл абыйга татар көрәшендәге бик данлыклы җиңелмәсләрдән саналган спортчылар белән көч сынашырга насыйп була. Чаллы Сабан туенда легендар Раббани Гайфуллин белән очраша. Ул аңа 40-тан өстә, миңа 25 яшь. Ул мин аны әйтәм, бу улы яшьтә инде һаман көрәш бирә икән дигән була. Мин моны шулай слабый дибрәк уйлап чыккан идем, менә шулай уйлап чыгарга ярамый көрәштә. Бер вакытта теге улы дип слабый. Бу мине гел 2 тапкыр яхшы алымга гына алып, шапылдатып 2 тапкыр 2 бал алды. Менә ул хәрәмдәле көрәшче булса, ул мине якын китермичи, вакыт беткәнне көтәдер, 2 балы бар, мин оттырадыр. Ул үзе яңадан актив көрәшкә кереп, мине чиста алырга мәтәшеп, атырга мәтәшеп, миңа чиста килеп эләкте. Мин аны чиста җыгалдым. Азакы минутларда. Чаллының атаклы көрәшчесе күпләр якында килә алмаган Рәкыйп Хәмитов белән булган бил алышлары да игътибарга лаек, чистага сала. Мәйданда төрле чаклар була, ләкин тормышта көрәшчеләр барыбыз да дуслар ди Фәйзелхан абый. Спортчыл, спортсмен шундый кеше ул. Ул менә монда чыкты, бирде, сугышып бетәсен анда, даже көрәшкән вакытта теге, төртсеп тә аласың, нитеп тә аласың, кызып тә аласың. Как ярыш бетте, кул бирәсең, кычаклыйсың, чыгып китәсең. Үпкәләгән спортчы, içinde кала торган спортчы, чын спортчы түгел ул. 25 ел дәвамында ул бер генә тапкыр чистага егыла. Бүген инде мәйданда булмаса да, бер көрәш бәйгесендә калдырмый. Татарча көрәш федерациясе әгъзасы Фазыл Әхмәтҗанов Алабуганың татар көрәшчеләре такымына һәр яклап ярдәм дә итә әле. Татарстан чемпионы булса, һәр берсенә икенче Татарстан чемпионатына хәлле 15 мең акча түләп торга. Призер икенче урыннан төшмәсә, 10 меңнән дә ким түләмәскә. Бу яшь җегетләргә шундый стимул инде бу, теге просто шул зарплата сыман инде нитәргә. Менә заниматься итәләр хәзер безнең укучыларны инде икенче направление безнең. Алар Казанга китәләр дә бүтән тренерга эләгәләр. Теге институтка барып керәләр. Хәзер без инде безнең пединститут бар, шунда урнаштырырга тех факультет бар. Шунда урнаштырырга мәтәшү бер. Аннан теге институтлардан кайткач барыбер инде монда кайтып көрәшүләр өчен эш урыннары әзерләү, туру урыннары әзерләү. Буларга булышу гомумән бөтенсенә булышып, үзебезнең көрәшчеләрне хотя бы читкә китмәсеннәр өчен хотя бы бер план куйдык үзебезгә, бер 10нчы урыннан төшмәскә Татарстан. Соклангыч, әйеме? Әллә көрәшче булырга инде шаярам гына. Көрәшче булу хыялы белән янган яшьләргә бу әлбәттә шәп мөмкинлекләр. Фәйзелхан абый үз авылларында зур спорт залы төзү белән дә мәшгуль әле. Инде эчке эшләре генә калган. Көрәш түгәрәге эшләячәк. Теләге булганнарга бездә юллар ачык. Бүгенге менә шулар. Без көн сайын диярлек милләтебез тормышында булган иң мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны күрсәтәбез. Бездән аерылмагыз. Сау булыгыз.